Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Иннал хамдулиллахи нахмадуху ва настагъинуху ва настагъфирух. Ва ну'мину бихи ва таваккалу алейхи ва нa'удhu биллахи мин шурури анфусина ва мин сайyiати а'малина. Ман яхдихиллаху фала мудилля лаху ва ман юдлилху фала хадия лаху. Ашһаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лаху ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху. Дөреслектә бөтен мактау Аллаһ Тәгаләгә булса иде. Без Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз. Без инде Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорыйбыз. Аллаһтан гафу сорыйбыз. Без Аллаһ Тәгаләгә иман китердек. Без аңар таянабыз. Без Аллаһ Тәгаләгә сыенабыз инде начар кешеләрдән, начар гамәлләрдән. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга бастыра, аны беркемне дә адаштыра алмый. Кемне Аллаһ Тәгалә адаштыра, аны беркемне дә туры юлга бастыра алмый. Мин шәһадәт китерәмен, Аллаһ Тәгаләдән башка илаһ юк, ул бер үзе генә, аның тиңдәше юк. Һәм шәһадәт китерәмен Мухаммад саллаллаһу алейһи аның колы һәм илчесе итеп. Я әйюхәлләзина аману тақуллаһа хакка тукатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Аллаһ Тәгалә әйтә, әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый курку белән куркыгыз, үлә күрмәгез, үлә күрегез факат мусульман хәлендә генә. Я әйюһән насу таку раббакум аллази халакакум мин нафси вахидах ва халака минха zawjaha ва батha минкум риҗалан катира ва нисаа ваттакуллаһа аллази тасаалуна бихи вал архам инналлаһа кана алейкум ракиба. Я әйюһәлләзина аману тақуллаһа ва кулу каулян садида. Бисмиллахи рахмани рахим. Вассалату вассаламу аля набийна Мухаммадин ва асхаби ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһ Тәгаләгә дога кылу дигән бүген тема була. Аллаһ Тәгаләдән дога сорау. Ягъни доганың мәгънәсе Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү бер хаҗәт белән. Ягъни синең ниндидер хаҗәтең бар икән, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәсең. Кулны күтәреп, кулны күтәрсәң дә була, күтәрмәсәң дә була, но самый яхшысы кулны күтәрсәң яхшырак. И самый яхшысы кыйблага тарафына борылсаң яхшырак булып санала инде. И шулай тәһарәтле булсаң да тагын да яхшырак була. Намазда, сәҗдәдә дә дога кылсаң да була, Субхан раббиял әгъла дип әйткәннән соң Аллаһка үзенең тел белән сорасаң була Аллаһ Тәгаләдән инде. Ягъни без турыдан-туры Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итә, итә алабыз, турыдан-туры. Ягъни патшаларның патшасы, ул бөек хуҗа, Аллаһ Тәгалә дөньяның патшасы, Аллаһ Тәгалә теге дөньяның патшасы. Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне баракка китерүче. Аллаһ Тәгалә ул бик якын, ул безне ишетә. Кирәк только Аллаһтан мөрәҗәгать итәргә. Кулны күтәрдең, Аллаһ Тәгалә ул безгә җавап бирә иншаллаһ. И Аллаһ Тәгалә каршында дога кылу, Аллаһка мөрәҗәгать итү бик зур дәрәҗә урынында, бик зур статуста дип әйтәбез инде Аллаһ каршында Аллаһтан дога сорау. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва каля раббукум удуни астаҗиб лакум." Ва каля әйтте ди, раббукум адуни. Ягъни сезнең Раббыгыз әйтте ди, миннән сорагыз ди, миңа дога кылыгыз ди, мин җавап бирермен ди. Иннәлләзина ястакбируна ан гыйбадати саядхулуна җәһәннәмә дахирин. Дөреслектә кем дә кем дие, минем гыйбадәтемнән тәкәбберләнә дие, ул җәһәннәмгә түбәнсетелгән хәлгә хәлдә керер ди. Гафир сүрәсе 60 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Шушы аятта безгә Аллаһ Тәгалә әйтә, миннән сорагыз ди, җавабын бирермен ди. Аллаһ Тәгалә үзе Коръәндә әйтә, Гафир сүрәсе 60 аятта. Сорагыз ди, җавап кайтарырмын ди. Иншалла. Ә кем дә кем ди, тәкәбберләнә ди, миңа гыйбадәт кылуыннан ди. Ул тамукка керер ди, теге дөньяда кимсетелгән хәлендә ди. Гафир сүрәсе 60 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. И шулай ук монда безнең инде хадисләр дә бар, аятлар да бар. Монда хадис килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисе килә, Инналлаха хайюн каримун ястахи мин гыйбади мин мин габдихи иза рафага ядайхи илейхи ан яраддахума сифран ау халиян. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Аллаһ Тәгалә яла ди, ялчан ди. Һәм ул яла ди, әгәр дә аның колы кулны күтәреп анан сораса ди, И шушы кулына бер нәрсә дә җавап бирмичә, ул Аллаһ та яла ди. Ягъни шушы хәдистән аңлыйбыз, Аллаһ Тәгалә яла икән. Сора, Аллаһтан сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә обязательно бирә. Аллаһ та яла бирмәскә. Хәтта менә э, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте шушы хәдистә. Андары хәдистә килә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи хәдисе. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте: Янзилу Раббуна табарак ва тааля кулла лейлатин иля самаи дуня хина ябка сулуса лейлин лейлил ахир. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте: Безнең Раббыбыз ди, табарак ва тааля, бәрәкәтле һәм бөек Аллаһ Тәгалә һәр төн ди, соңгы өченче өлешендә Дөнья күгенә төшә ди. Дөнья күгенә төшә ди. Менә Аллаһ Субхану Тәгалә бүгенге көн Аллаһ Субхану Тәгалә ул җиенче күктән дә өстәнрәк. Әмма соңгысы, төннең соңгысы өлеше җиткәч, өченче өлеше җиткәч, Аллаһ Тәгалә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтә, беренче күккә төшә ди. Фаякулу һәм әйтә ди. Ман ядгуни фа астаҗиб лаху. Кем миннән дога сорый, мин аңар җавап бирермен, ди. Мен ясәләни фәагътияху. Кем миннән сорый, ди, мин аңар бирермен, ди. Вә мен мен ястагфирни фәагфару ләху. Кем миннән гафу сорый, ди, мин аны гафу итәрмен, ди. Менә шушы хадис Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Аллаһ Тәгалә төннең соңгы өченче өлешендә беренче күккә төшә. Махсус төшә, Безнең догаларыбызны кабул итер өчен. И безгә только стоит шушы соңгы өченче өлешендә торып, намаз укып, ике рәкәгать, сәҗдәдә Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәргә. Можно намаз укымыйча да Аллаһтан дога сорарга. Но самый яхшысы Төнлә торып, тәһарәт алып, төнге намаз укысак, нәфил намаз дип атала инде бу тәһәҗҗүд намазы. Аллаһ Тәгаләдән сәҗдәдә үк сорасак, Аллаһ Тәгалә безнең догаларыбызны кабул итә. Ул махсус шуның өчен төшә. Төннең соңгы өченче өлешендә. Ә төннең соңгы өченче өлеше сәгать ничәдә була ул, дип әйткәндә, без алабыз ахшам намазын, кояш батканын. Һәм алабыз сәхәр тәмамның. Ягъни тон билге, э, кайчан тон беленә башлый. И шушы промежутокта бүләбез өчкә. И соңгы өченче өлешендә Аллаһ Тәгалә беренче күккә төшә, и безнең догаларыбызны кабул итә. И шулай ук башка хәдисләр дә бар, башка хәдисләрдә дә монда килә. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, "Мен гада", бу Аллаһ Тәгалә әйтте. Бер хәдистә, кудси хәдистә, "Мен гада ли валиян факад азантуху бил харби". Кем дә кем дие, минем колыма дие, дошманның кола дие, колына түгел, ягъни валиенә. Ягъни вали дигән сүз Аллаһ Тәгаләнең дусты. Кем дә кем Аллаһ Тәгаләнең дустына каршы килә, дошманлаша икән, мин аңар ди сугышны игълан итәм ди. Ягъни кем ул валиулла була, кем әүлия була, кем Аллаһ Тәгаләнең дусты була. Кем Аллаһ Тәгаләдән куркып яши, таква бәндә. Вакытында намазын укый, вакытында уразасын тота, хаҗын кыла. Бу Аллаһ Тәгаләнең дусты була. Ва ма тақарраба илляя габди би шәйин ахаббу илля мимма ифтарадтуху галейхи. Иң яраткан менә бездә Аллаһ Тәгалә нәрсәне иң нәрсәне күп ярата? Фарыз кылынган гамәлне ярата икән. Фарыз кылынган гамәл ул биш вакыт намазны ярата. Ва язалу абди ятакаррабу илляя бин навафил. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи Аллаһ Тәгалә әйтте ди, то что минем колым ди миңа якынаер ди, тагын өстәмә ди, нәфилләр укып ди. Хатта ахаббаху, хатта мин аны яратканча хәтле ди. Ягъни бу хадистә килә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи хадисендә, кудси хадисендә Аллаһ Тәгалә әйтте, Аллаһ Тәгалә Сугышын игълан итә Аллаһ Тәгаләнең вәлиенә, ягъни дустына. Иң яраткан гамәл Аллаһ каршында ди, ул фарыз гамәлләр. Ягъни фарыз намазлар. Аннары фарыздан да төш тагын сөннәтне укыса кеше. Сөннәттән дә тагын тыш тагын нәфил намазлар укыса, ягъни желательный намазлар дип атала инде ул ихтияри намазлар. И ул Аллаһ Тәгаләгә тагын да катырак якынаер. И тагын да катырак якынаер ди, мин аны яратканчы хәтле ди. И Аллаһ Тәгалә шушы кешене ярата башлар. Карагыз, Аллаһ үзе ярата башлар кешене. Ә Аллаһ яратса, уйлап карыйк. Бу дөньяда Аллаһның кулында. Кабер Аллаһның кулында. Кабердән э, кая кеше яши, кабер тормышы. Кыямәт көне Аллаһның кулында, иҗмах Аллаһның кулында, таму Аллаһның кулында. Димәк, Аллаһ Тәгалә яратса шушы бәндәне, ул бу дөньяда бәхетле итәчәк шушы кешене, чөнки бәхет Аллаһтан, Аллаһның кулында. Кабердә газап булмый, кабердә аңар рәхәт тормыш булачак. Кыямәт көндә аңар газап булмый, кыямәт көннән соң оҗмахка керәчәк. Менә бу инде кемне Аллаһ Тәгалә ярата. Фәйдә ахбабтуху кунту самгаху ләзи ясмагу бихи. Әгәр дә мин аны яратсам, ди, мин аның ишетә торган колагын, колагы булырмын, ди. Абасараху ләзи юбсиру бихи. Мин аның күрә торган күзе булырмын, ди. Вәядәху ләти яптышу биха. Һәм аның тотак торган кулын булырмын, ди. Варичләху ләти ямши биха. Һәм аның аяклары булырмын, ди. Ва ин сәәләни ла угтияннаху. Әгәр ул миннән сораса, ди, мин аңар бирермен, ди. Ва ләни истагада би ла угиданнаху. Әгәр дә миңа сыенса, ди, мин аңар сыену урыны бирермен, ди. Менә шушындый хадис, бу сахих хадис, Бухари бу хадисны китерә. Ягъни дөрес хадис, достоверный дип килә инде. Бу чыннан да Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху Аллаһ Тәгалә әйтте дип әйтә. Менә без Аллаһ Тәгаләнең мәхәббәтен ничек эшли алабыз? Беренчесе фарыз намазын уку, аннары сөннәт намазын уку, аннары өстәмә тагын нәфилләр уку. Рамазан аенда ураза тоту, Аннары нәфил уразалар тоту. Шавваль аенда ураза тоту бар, Шабан аенда ураза тоту бар. Шабан аенда инде беренче ярты, Шавваль аенда Рамазаннан соң 6 көн дип килә. Аннары Мухаррам айда ураза тоту бар. Аннары понедельник, четверг уразалар бар. Аннары тулы ай булган вакытында уразалар бар. Көн аралаш кеше ураза тотса да була нәфил уразалар. И кеше инде Нәфилләр күбрәк укып, уразалар күбрәк тотып, аннары э, хаҗ кылып, хаҗдан да өстенрәк тагын күбрәк күбрәк кылып, бу бәндә Аллаһ Тәгаләгә якыная икән. И Аллаһ Тәгалә моны ярата башлый. Ярата башлагач, ишетә торган колагы була. Нәрсә дигән сүз бу? Аллаһ яраткан нәрсәне генә ишетә, яратмаган нәрсәне ишетми. Тегендә кешеләр гайбәт сөйли икән, анда аның керәсе килми кешеләр арасында. Шушы гайбәтне тыңлыйсы килми, ана китәсе килә, чөнки ул Аллаһка якын, Аллаһ Тәгалә моны ишетәсе килми, Аллаһ Тәгаләнең аны да ишетәсе килми. Күзе дә, күзе белән күрермен, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, ягъни күзе харамга карарга куркыр. Ярым шәрә хатыны күрсә, күзен алыр дигән. Телевизорда күрсә, күзен алыр дигән инде. Менә бу Аллаһ Тәгалә аның күзе белән карар дигән. Куллары тотар, Аллаһ Тәгалә аны куллары белән тотар, ул хәләл әйберләрне генә тотар, харамга кермәс. Аяклары только хәләл әйберләргә генә барыр, харам җирләргә бармас дигән. Менә шул вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә кеше өстәмә тагын эшләсә ди, мин аңар бик якын булырмын ди, Мин аңар ярдәмен бирермен, ди, ярдәм сораса, ди. Миңа сыенса, мин аңар сыену урыны бирермен, ди. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху шушы хадисне тапшыра. Аннары башка хадисләр дә бар монда. Башка хадисләр дә килә. Аллаһ Тәгалә безнең соравыбызга җавапны өч төрле бирә. Өч төрле. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, мин Аллаһтан сорадым, сорадым, ул миңа җавап бирмәде дип әйтмәгез ди. Ул өч төрле белә. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, ма галал арды муслимун ядгу би дагватин илля атаху Аллаху ва ияху ва сараба анху минас суи мислаха. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләдән кеше сораса ди, җир йөзендә яши торган бер мусульман, Аллаһ Тәгалә аңар яисә бирер ди, яисә бер бәләне бәләдән коткарыр ди. Менә җавап өчкә бүленә. Беренчесе яисә ул сразу бирә, яисә ахиратка кичектерә ди, яисә бер бәләдән коткара ди. И без Аллаһ Тәгаләдән дога сорап, дога ул өскә менеп, бәлә каза белән көрәшә. Дога көчле булса, бәлә казаны җиңә, бәлә каза килми. Ну, әгәр дә бәлә каза көчле булса, синең доган зәгыйфь булса, синең доган менә бәлә каза белән көрәшә, Әмма бәла-каза аны җиңә. Бәла-каза килә кешегә, но уже зәгыйфрәк формасында. Уже зәгыйф формасында килә. Яндары сахабалар әйттеләр, алайса без күбрәк Аллаһ Тәгаләдән сорарбыз. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи күпме сорасагыз да, Аллаһ Тәгалә моннан биегрәк ди. Ягъни шушы хәдисләрдән аңлыйбыз, безгә күбрәк Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Аллаһ Тәгалә сораганны ярата, сорамаган кешене яратмый. Аллаһ Тәгалә кеше белән аерма, аерыла шуның белән. Аллаһ Тәгалә сораганны ярата, ә кеше биргәнне ярата. Шуның өчен без сорыйк, кем сораганны ярата. Биргәнне яратадан сорамыйк, ә кем сораганны ярата, Аллаһтан сорыйк күбрәк. Күбрәк без э, ишекләрне шакыйк, күк ишекләрен. Күбрәк Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итик. Күбрәк сораган саен Аллаһ та күбрәк бирер. И әйтергә ярамый, мин Аллаһтан сорадым, сорадым, ул миңа бирмәде дип. Өч төрле җавап була, яисә бу дөньяда Ягъни бу дөньяда Мессиягә булырга бирергә мөмкин инде сразу же. Может, бер айдан бирер, может, бер елдан бирер, может, биш елдан бирер, может, тормышының ахырында бирер, может, бу дөнья вообще бирмәс. Теге дөньяга калдырыр. Но Аллаһ Тәгалә догага җавап бирми, әгәр дә кешенең эченә харам кергән булса. Харам э, ризык ашаса, харам эчемлекләр эчсә, Хәмер, мәсәлән, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кем хәмерне эчә ди, аның 40 көне намазы кабул булмый ди, ягъни догасы кабул булмый. И шулай кем күрәзәчегә бара, аның 40 көне намазы кабул булмый ди. Кем аның сүзләренә ышана, аның вообще дин диннән чыкты ди Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху. И чтобы безнең дога кабул булсын өчен кирәк харамнардан ерак булырга. Шул вакытта гына безнең Аллаһ Тәгалә догага җавап бирер. Субханак ла бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ва дуа. إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واغفرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم من خلفاء الراشدين أمراء المدينة الذين قالوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات بركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين وهدل من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزدكم واستغفروه يغفر لكم. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وعز وجل وعظم وتم أكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.